Хәерле кич. Казанда 12 июньнән 23 июньгә кадәр БРИКС уеннары узачак. Татарстан башкаласына 60 илдән 29 спорт төрләре буенча 3000гә якын спортчы җыелачак. БРИКС уеннарының туган республикабызда үтүе нинди әһәмияткә ия булуын без бүген ачыкларга тырышырбыз кадерле кунакларыбыз белән. Исәнмесез, мөхтәрәм кунакларыбыз. Менә беренче сорау бик гади. БРИКС уеннары. Бу нинди уеннар? Нидән гыйбарәт? Кайбер тамашачылар бәлки белеп тә бетермидер. Бер ачыклык кертик әле. Марат Мансурович. БРИКС уеннары ул беренче тапкыр оештырылмый инде, әмма ләкин менә мондый күләмдә, шундый зур иттереп, беренче тапкыр узачак дип көтәбез. Монда инде әйткәнегезчә, күп илләр килергә әзерләнә, менә заявкалар бирде. 60 ил, бәлки күбрәк тә булыр, һәм катнашучылар да күп. Шуңа күрә мондый рәвештә 30-га якын спорт төре, аның күбесе олимпик төрләр һәм милли төрләр, татар көрәшләре һәм башкалар. Шуңа күрә бу уеннар бик югары дәрәҗәдә, бик халык өчен бик кызыклы булыр дип көтәм мин. Һәм инде БРИКС уеннарының БРИКС илләренә нинди катнашы булуы турында да әйтеп китергә кирәктер. БРИКС илләрендә анда 9 гына ил әлегә. Менә әйткәнегезчә, инде монда 60-70 ил булачак. Димәк, бу бәлки спорт аша ул БРИКС вәкилләре артыр да, менә бу сәясәткә ничектер кагыла. Шушы спорт белән кызыксындырып, БРИКСны күреп, кайбер илләр инде БРИКСка керергә булырлар. Бу ягыннан да БРИКС вәкилләренә, Россиягә моның файдасы зур булачак дип көтәм мин. 30лап спорт төре дидек, менә иң популярларын санап узыйк әле, мөмкин булса. Хәлил Хәмитович. Һәм кайсы базаларда безнең узачак? Казанда инде әзерме без моңа? Дөрестән дә бик кызыклы олимпия төрләре дә үтә торган безнең БРИКС уеннары. Анда иң масса күләмендә җиңел атлетика, йөзү, андары футбол, нәфис гимнастика, спорт гимнастикасы һәм шул арасында безнең яраткан төрләребез татар көрәше дә була, билбаулы көрәше дә була. Шуңа күрә без көтәбез инде беренчедән көчле спортчылар килерләр дип. Икенчедән безнең Татарстан спортчылары да үзебезнең яраткан төрләрдә катнашып, үзләрен күрсәтә алырлар дигән өмет белән яшибез. Беренче тапкыр инде менә 2016 елда Индиядә узган ул, анда беренче футбол гына булган. Менә Марат Мансурович әйтеп китте. Аның төрләре дә күбәйде. Һәм алар кызыклы заманча төрләр. Шуңа күрә бик кызык булыр дип өметләнәбез. Менә көчле спортчылар көтәбез дигәннән нинди йолдызлар көтәбез? Әле менә исемләп әйтә алабызмы? Менә шул килә, шул килә дип. Мин үзебездән әйтә алам, йөзү буенча Софья Дьякова үсеп килүче безнең яшь йолдызыбыз. Аннан соң бит әле безнең кайбер төрләрдән аннары яшь аермалары да бар. Шуңа бүген дә әйтеп булмый. Әмма ләкин без үзебездә Татарстанда бурыч куйдык. Безнең көчле спортчыларыбыз алдан ук үзенең планнарын әзерләп, Россия җыелма командасына катнашырга керергә тырышуларын. Бүген бит әле Татарстанның аерым команда катнашмый, безнең җыелма командасында катнаша. Бүгенге көндә Россия күләмендә дә спорт министрлыгы Россиянең ике уеннарны, киләчәк уеннар Игры будущего һәм БРИКС уеннарын иң үзәк уеннар дип таптылар. Шуңа күрә бөтен спортчылар моны көтеп торалар алдан ук. Моны бит әле Казан халкы да көтә, әйме? Менә мин гади тамашачы буларак килә алачакмынмы? Моның өчен миңа алдан әзерләнергә кирәкме инде билетларны алырга? Алдан безнең билет программалары башлангач, билгеле билетларны алырга кирәк. Алар безнең яңа заман чакырылмарда уза, су төрләре буенча комплекста уза, стадионда күп урынлы урыннарда бар. Әмма ләкин кайбер объектларда безнең урыннар күп түгел. Шуңа күрә үзегезнең яраткан төргә билетларны алдан алып куярга кирәк. Бу безнең белән очраштык, универсиада вакытында кеше башта алмады, ахырдан инде бер генә билет булмас микән дип эзләп йөрделәр. Ала алмыйча калсак трансляция. Ала алмыйча калса безнең трансляция була. Шуңа күрә аннан карап була, турыдан-туры трансляция була безнең Матч ТВ каналыннан һәм бүтән каналлардан аны карап булачак. Безнең инде спорт объектлары бик күп, Аллага шөкер, әмма яңа объектлар булачакмы, юкмы, моны без соңрак белешербез сездән. Ә менә студиябездә булган спортчылар, алар БРИКС уеннарында катнашамы? Катнашачаклар. Катнашачак, катнашачаксызмы? Әйдәгез, таныштырып китик. Айзат Галләмов каратэ буенча спорт мастерлыгына кандидат. Ялгышмасам, сиңа әле 16 яшь кенә, шуңа карамастан инде спорт мастерлыгына кандидат. Афәрин. Син катнашачаксыңмы? Юк, әле миңа 16 яшь әле. Анда ничә яшьтән алып? 18. 18. Ә син ничә яшьтән каратэ белән шөгыльләнә башладың? 5-тән яшь. 5? Әйе. Тагын нинди, мәсәлән, анда тагын үзеңне ничек күрсәтә алдың менә? Юка гына Нинди кандидат нәтиҗәләр, түгел бит инде уңышларың син, бар әйе. бүгенге көндә? Нинди Мин, медальләрең бар дип сорыйк, Муса? Татарстан чемпионы, бөтен Россиядән җиңүче һәм КМС. Менә каратистлар алар аш сүзле, Луиза. Бәлки көрәшчеләр күп сүзледер. Ранис белән танышып килгән. Ранис, мөмкин булса, үзең белән кыскача гына таныштыр һәм сине күрә алачакмы без БРИКС келәмендә? Алла бирса, без чемпионат Татарстаны, аннары Россияне отып, Алла бирса күрерсез дип өметләнәм. Үзем дә бик катнашырга бу уеннарда бик теләгем зур. Безнең татарча көрәштә отбор бик авыр, аны җиңеп чыгарга бөтен көрәшчеләр дә хәзерге шул уеннарга инде нитеп әзерләнәләр, акцент биреп, шуңа күрә Алла бирса, әзерләнеп, матур итеп көрәшләр күрсәтеп, катнашырмын дип уйлыйм. Илнар, безнең спортчылар нинди спорт төрләрендә үзләрен күрсәтә алалар? Иң безнең көчле якларыбыз? Синең сорау. Безнең көчле якларыбыз, Халит Иванович әйтте инде, Россия җыелма командасына әзерләсәк, безнең көчле якларыбыз, көчле спортчыларыбыз анда үзләрен күрсәтә алачак. Әлбәттә, Кайсы спорт төрләрендә? Менә кайсы спорт төренә беренче рәттән инде менә көрәш һәм билбаулы көрәш. Безнекеләргә анда әгәр дә инде сайлап алу ярышларын узалар икән, әйтик, үзебезнең татарча көрәш буенча инде безгә көндәшләр юк диярлек. Билбаулы көрәштә әлбәттә Азия илләре көндәшлек күрсәтәчәк. Һәм анда 29 спорт төре, барысын да санап чыксак, анализ безнең бер тапшырган сыймабыз. Әмма әлеге уеннар спортчылардан бигрәк оештыручылар өчен зур сынауга әвереләчәген без беләбез инде. Чөнки мәгълүм вакыйгалардан соң беренчедән безнең спортчылар халыкара ярышларда чыгыш ясый алмады, ясый алмый. Һәм әнә шул нисбәттән караганда әлеге БРИКС уеннары үзебезнең спортчыларга ниһаять чит ил көндәшләре белән ярышырга мөмкинлек бирә. Әмма икенче яктан без күпме генә үзебез соңгы елларда спортта сәясәт юк дип алдырга тырышсак та, спортта сәясәт һәрвакыт булды, шулай бит, Марат Мансурович, булачак һәм ул бар да. Әле кичә генә игътибар итсәгез, Россиянең тышкы разведка хезмәтенең Хезмәте сайтында, директоры. бу инде рәсми сайт, анда рәсми мәгълүмат пәйда булды. Анда ачыктан ачык әйтелә, безнең океанның теге ягындагы элеккеге дусларыбыз бик тырышып, бик тырышып Казанда узачак ике зур ярышның оештыру эшчәнлегенә таяк тыкмакчы булалар һәм кулдан килгәнчә башка илләр бу ярышка килмәсен дип тырышалар. Менә бу беренчедән спортчыларга сынау булачак, икенчедән оештыручыларга сынау булачак һәм чит илдәге спортчыларга да сынау булачак. Алар Ә әлбәттә, без менә бу сынауларны шиккә үтә калачак инде. алачакбызмы? Син әйткән шул ук Америка, Көнбатыш спорт түрәләре без менә бу БРИКС уеннарына ни дәрәҗәдә зыян сала ала, Марат әфәнде? Мин беренчедән спортчылар турында дәвам итәр идем. Теге Татарстан спортчылары көрәштә генә үзләрен күрсәтерләр дип уйламыйм. Күп спорт төрләре без ышанганча, алар Россиянең җыелма командасына эләгеп һәм шушы ярышларда теге җиңүчеләр арасында булыр дип көтәбез. Әйтик, гимнастикада хәзер безнең Россиядә иң көчле спортчы Казаннан Даниил Маринов. Ул Россия чемпионатында 4 Олимпия чемпионын отты. Бөтен ярышта моңарчы менә отып бара барсын. Аннары җиңел атлетикада, әйткәнчә инде йөзүдә, суга сикерүдә, авыр атлетикада, фехтованиедә һәм башка спорт төрләрендә Татарстан спортчылары, минемчә, Әйме Хәлил Хәмитович, Әйе, алар безнең шактый күп эләгеп, алар медальле булачак дип көтәбез без. Алар соңгы елларда, менә Марат Мансурович әйткән спортчылар, шулай ук мин әйткән Софья Дьякова йөзү буенча, аннары Андрей Минаков, җиңел атлетика белән 400 метрга безнең Серафим, безнең Солодовников, менә Лаеш районында яши ул, үзе безнең егетебез, иң көчле легкоатлетларның җиңел атлетика буенча ярышларда җиңүче Никита Шлихер һәм Мария Полякова суга сикерү буенча. Безнең аннары шахматистыбыз, иң көчле шахматист Владислав Артемьев, Алла бирсә. Аннан соң боксчыбыз Сергей Сергеев Казаннан. Алар барсы да бүгенге көндә Россия командалар, җыелма командаларында беренче урыннарда баралар, лидерлар. Без ышанабыз, алар менә бу ярышларда катнашырлар дип. Иң зур җаваплылык, нәрсә генә дисәк тә, оештыручыларга төшә дигән шундый бер җөмлә дә яңгырады, әйме? Менә шушы зур, бик масштаблы проектны үткәрүдә халыкара кооперация һәм экспорт илкүләм проекты никадәр ярдәм итә, никадәр өлеше бар аның дип сорыйсы килә сездән. Кемгә бирелә? Илкүләм проектлар турында сүз бара инде. Шул ук демография илкүләм проекты. Бүген илкүләм проектлар безнең спорт өлкәсендә дә бик зур ярдәм итә. Әйтергә кирәк, безнең бу ярышларга әзерләнүдә спорт корылмаларына ремонтка өстәмә акчалар, федераль акчалар бүленеп бирелде. Бүгенге көндә безнең җиңел атлетика стадионы һәм манежы реконструкция ремонтланачак. Аннары бокс безнең һәм өстәл теннис сарае ремонтланачак. Көрәш сарае Ак Барс единоборство безнең ул шулай ук ремонт узачак. Аннары безнең йөзү бассейнында һәм башка-башка объектларда безнең кайсында косметик, кайсында капитал ремонтлар узачак. Аннан соң безнең анда яңа заман таләпләренә җавап бирә торган безнең анда кирәкле җиһазлар алыначак спортчыларга ярышларны оештыру өчен. Шуңа күрә бу өстәмә мөмкинлек. Гомумән, ул программа буенча без спорт корылмалары төзибез. Һәрбер район үзәгендә белгәнебезчә йөзү бассейннары, боз сарайлары, универсаль комплекслар төзелә. Барсы да бу безнең федераль һәм республика менә шу программаның нигезендә. Без рәхмәтле безнең лидерыбыз Владимир Владимирович Путинга, ул спортны үзе ярата. Безнең рәисебез республиканың Рөстәм Нургалиевич Миңнеханов үзе спортчы. Шуңа күрә бүген спорт өлкәсендә бер генә дә сорау җавапсыз калмый. Бүген без БРИКС уеннары турында сөйләшәбез һәм сөйләшүебезне рекламадан соң дәвам итәрбез. Эфирда таяну ноктасы тапшыруы без дәвам итәбез. Бүген без БРИКС уеннары турында сөйләшергә җыелдык һәм Көнбатыш спорт түрәләренең Россия спортчыларына карата мөнәсәбәтне без инде бүген милләттәшебез спортчы Камилә Вәлиева очрагында да күрә алдык. Бүген ул социаль челтәрендә видео урнаштырды. Без шул видеоны карыйк та, аннан соң берникадәр әңгәмә корырбыз. И мое сердце выверит, солнце выгорит, мысли выбыли, где бы мы были, и любовь, и любовь. 4 елга дисквалификация, моны хәтта бар экспертлар бер авыздан иң теге кырыс, иң кырыс кара дип табалар. Хәлбуки әле аның үзенең махсус статусы да бар иде, димме? Ничек бәя? Америка һәм Көнбатыш спорт түрәләре чыннан да безнең спортчыларга аяк чалырга гына торамы, Илнар? Без бу, әлбәттә, Камилә Вәлиевага мәсьәләсендә өметләндек, әмма дөресен әйткәндә бу карарның шундый карар чыгарылуы гаҗәп түгел. Чөнки бик яхшы мөмкинлек иде аларга, безгә тагын бер тапкыр сугарга һәм алар моннан да бик яхшы, алар очрагына караганда, әлбәттә, бик яхшы файдаландылар. Һәм бу спорттан бигрәк, бу теге иҗтимагый тормышта да зур яңгыраш тапкан вакыйга инде, чөнки Камилә Вәлиевна спортчы буларак кына түгел, бигрәк тә яшьләр үзе итә иде. Һәм менә мондый карар чыгаруы бигрәк тә яшьләргә бик нык тәэсир итә. Бу ниндидер, ничек әйтим мин сезгә, өметсезлек. Кадерсезлек. Өметсезлек, кадерсезлек. Менә шулай еллар буе тырышкан, эшләгән эшеңне синең кабинетларда хәл итеп бетерү булу куркынычын күрсәтте. Менә мин шул ягына күбрәк акцент ясар идем, басым Менә ясар идем. чыннан да гаделсез карар дип ничектер авыз тутырып әйтә алабызмы без, Марат Мансурович? Ничектер әйтә алабыз, чыннан да. Чөнки менә бу 4 еллык дисквалификация һәм бөтен аның 21 елдан булган уңышларын юкка чыгару, бөтен медальләрен Сөртеп ташлау. алу. Ие, бу зур, иң зур иң югары дисквалификация, аннан да югары юк. Һәм менә аңар инде ул вакытның 15 яшь була, Олимпия вакытында, Олимпия уеннары вакытында. Менә 15 яшьлек кызны мин уйлаганча, минем уйлавымча, әгәр ул бүтән ил спортчысы булса, аңар алай каты бирмәсләр ишелте. Моны теге Россиянең гаебе бар дип, монда допинг таптылар дип максимально бирделәр. Ә бүтән булса, бәлки 1 ел, бәлки 2 ел, бәлки тагын да әзрәк булган булыр иде. Әмма монда безнең якта да гаеп бардыр, чөнки менә аңар 15 яшь ул допинг эзләрен таптылар. 2 ел ярым үтте. Каян эләккән аңар ул допинг? Кем биргән аңар? Аны минемчә бер кеше дә ышанмыйдыр. Валиева үзе шул яшендә каяндыр барып табып алган дип ялгыш эләккәнме, теге мәҗбүр итеп биргәннәрме? Аны бит без табырга тиеш, без тикшерергә тиеш. Чөнки ул әле 15 яшьтә бала гына. Ие, ул бит бала гына. Шуңа күрә менә безнең шундый әле теге бәлки теге начар булмас, шундый авось дигән нәрсә бар. Безнең илдә менә минемчә мондый әйбер дә булгандыр. Шуңа күрә менә шундый максимальный җәза алды Камилә. Әйтәсем килә, Камилә яклы безнең Татарстан я Россия спорт яратучылары гына түгел, ә бөтен дөнья менә спортны аңлаган, спортчыларны аңлаган кешеләр, алар миллионлап, миллионлап, алар Камилә яклы. Алар да килешми ВАДАның шушы менә карары белән, алар да Камилә яклы дип әйтимме, безнең яклы дип әйтимме, әмма ләкин менә без теге көрәшергә тиеш. Моңарчы да хәзер дә апелляция биреп, менә хәзер анын тагын 2 ел әле дисквалификация. Ул кызга бит яшәргә кирәк. Ул аңар хәр 17 яшь, ул бүтән нәрсә эшли белми, аңар ничектер тормышта калырга кирәк. 2 ел ул ярышта гына түгел, ул тренироваться да итә алмый. Аңар чыгарга ярамый тренер белән катокка, нитәргә. Менә анын гомер буе 3 яшьтән эшләгән эше хәзер юкка чыга дигән шикелле. Бер ай тренировка узмыйча торуы да инде зур бәләгә. Монда 2 ел. Ничек ярдәм итәбез без аңар? Әзерләнгәнбез без анда, безнең Олимпия комитеты, я спорт министрлыгы Россиянең, я федерация әзерме? Нәрсә тәкъдим итә аңар? Ничек эшли аның белән? Менә ул якларын да уйларга кирәк. Без инде үз чиратыбызда Һәм сорарга кирәк. Без дә инде үз чиратыбызда теләктәшлек белдерәбез. Без милләттәшебез Камилә Вәлиева өчен җан атабыз. Якташыбыз да, якташыбыз һәм түгел. Чыннан да бөтен Татарстан бүген генә түгел, инде 4 ел дәвамында менә ничектер борчылды һәм борчылачак та. Ә менә безнең шушы әйләнеп кайтсак БРИКС уеннарына, менә шундый сәяси дип әйтик инде, кулуарларда була торган менә бәхәсләрдән азатмы, никадәр менә БРИКС уеннарына без чыннан да гадел, менә монсына инде ышанырга була дип әйтә алабыз. Шулай дип уйлыйбыз һәм шулай дип хыялланабыз. Өметләнәбез һәр хәлдә. Өметләнәбез. Өметләнәбез ки, монда спортчыларда һәм тренерларда зур җаваплылык. Менә допинг мәсьәләсенә килгәндә, үзебездә уза, әле бәлкем без узарбыз дип алай карарга ярамый. Менә Камилә буенча да әйткәндә, мин дә теге яктан да карадым, бу яктан да, әмма ләкин үзебез дә сәбәп бирмәскә тиешбез. Безне үзебез андый хәлдә калмаска тиеш. Сынатмаска Әйе, тиеш. Сынатмаска тиеш. Монда да инде безнең судьялар буенча да гадел судьялык булырга тиеш. Без инде моны күптән беләбез, что безгә басым ясалганын. Без моны нәфис гимнастика төре буенча күрдек. Ирина Винер инде бу беренче тапкыр бу мәсьәлә белән очрашты һәм без аны күрдек үзебездә. Алтын медальне Израиль спортчысына бирделәр ул вакытта. Безнең спортчы зур өстенлек белән җиңсә дә, әмма ләкин мондый ниләр әзер булырга кирәк. Әмма без ышанабыз, БРИКС уеннары шуның белән дә аерылыр дип, ул берләштерүче булыр дип. Менә безнең илләрне без менә күрәбез, спортчыларның җиңүенә түгел, ә берсе-берсе белән аралашып, теләктәштә булып, киләчәктә ул илләргә безнең спортчылар аларга ярышларга барып, безгә килеп, шундыйрак дәрәҗәдә булыр дип. Чөнки мин күптән түгел генә Араб Әмирлегендә очрашуда булдым. Алар безнең белән аралашырга телиләр. Алар безнең баскетбол командасы униксен бик яхшы беләләр, волейбол командаларын беләләр. Алар безнең белән горурланалар. Һәм безнең спортчыларның җиңүләрен алар белеп торалар. Һәм безгә килергә риза алар. Аралашырга, үзләренә чакырырга. Шуңа күрә бу безнең берниндер күпердә булачак әле бу теләктәшлек буенча. Аннан соң бит әле моңанчы үткән уеннарда ул ничектер фестиваль кебек чын менә бу спорт төрләре кереп үтмидер. Аның масштабы буенча да, эчтәлеге буенча да бу бермә-бер аерылып тора. Аннан соң инде безнең спортчылар күрә ала безнең Сабан туйны да. Алар менә Алла бирсә Сабан туйда катнашып, нәкъ шул вакытка туры килә бит ул. Шул вакытка без аны инде шул вакытка куйдык та, алар инде спортчыларга, делегацияләрне үзебезнең Сабан туйга алып барып, андары кайтып үзләрендә сөйләрләр. Менә Россиядә шундый төбәк бар, шундый шәһәр бар. Алар бөтен үзенчә. Мин менә Араб Әмирлегендә күрсәткәч спорт корылмаларын видеода алар миңа сорап бирделәр: "Ә сез нишләп олимпиада үткәрмисез?" дип. Ул алар сразу күрүгә, арабlar безнең күрделәр нинди көчле корылмалар һәм нинди көчле команда булуын безнең Татарстанда. Шуңа күрә безнең иншаллаһ менә бу проект бик зур этәргеч ясар дим безнең теләктәшлек буенча һәм шушы спорт төрләрен тагын да үстерергә. Бераз алга карап алайса, әйдәгез фаразлап алыйк. Менә беләбез, безнең тарихта универсиада, футбол буенча дөнья чемпионаты. Без аның үзен яхшы күрдек һәм бүгенге көндә дә аның шул эзнең рәхәтен тоеп яшибез. Спорт башкаласы буларак та туристлар һәм гомумән Казаныбыз соңгы елларда ничек үзгәрде. БРИКС уеннарыннан соң безнең шәһәрне, республиканы нинди үзгәрешләр көтә? Дөнья күләм аренада. Мин уйлаганча, менә бу безгә күп илләрдән килгән кунаклар, алар үзләренең илләренә кайткач, шушы информацияне таратып, безнең илгә үзләренең халкын кызыксындырып, универсиаданың сон шикелле ул илләрдән бу менә БРИКС бит ул бик кызыклы хәзерге көнгә оешма. Анда дөньяның иң зур илләре име? Индия, Кытай, уже 3 миллиард халык. Бразилия, Южная Африка, хәзер Аргентина кушылачак. Менә аларның җыйсан тагын Эфиопиялар белән тагын 1 миллиард. Монда менә дөньяның 3-тән 2 өлеше катнашачак. Шуңа күрә бу ярыш, бу БРИКС уеннары матур узса, менә шушы скандалларсыз теге, допинг я башкалар, минемчә, безнең илгә карата һәм безнең республикага, Татарстанга, Казанга карата бик дөньяда халыкны кызыксындырыр һәм алар монда тагын да күбрәк аралаша башларлар, яшьләр килә башлар, укырга килә башларлар һәм башка-башка чорлар. Бик зур рәхмәт инде үзебезнең спортчыларыбыз, БРИКС уеннарында катнашкан спортчыларыбызга без уңышлар теләп калабыз. Ә аның Казанда югары дәрәҗәдә үтүенә минем шәхсән бер шигем дә юк. Сезгә барыгызга да уңышлар. Спорт безне яшәтә, спорт безне берләштерә. Рәхмәт сезгә. Рәхмәт, рәхмәт. Хәлил Хәмитович, үпкәләмәгез.